Assalamu alaikum, muhterem tomoshachilarimiz. Yaxshilikqa yumart bo'lsin bu kun, eshiklarni qayg'u qoqmasin. Maqsadına bargan her bir kishi umid bilan olg'a otlasin deb yozgan Fanis Yarulin. Umid bor bizda olg'a otlatsın. Uylagan tilaklarimiz turmushga oshsin. 2025-yilning 24-mart kuni bartik yaxshi xabarlar bilangina esda qolsin. Ko'zlaringizda shodlik, yuzlaringizda siyu, ko'ngilingizda tinchlik, ayinglaringizda qanotlar bo'lsin degan tilakda topshiruvimizni boshlaymiz. Oldagi 2 soat davomida sizning bilan manzara topshiruvning ijod turkumi hammaning olib borishlari Ayvaz Sodirov bilan Laysan Hismullovni bo'lashamiz. Cumğa vəğazında Yerdən Məşidi imamı Fanis Hazret Mingarayev Uraza ayının faziletlerini açıqlab uzar. Nərsə o nutritiv jetirsizlik, onu kisətu, yani buldurmaq üçün nelər qılırğa? Bilgiç kengəşləri. Qazan şəhərinin 4-cü gimnaziya internatında asıl taş yarışı ötdü. Eng sələtli, eng bulğan, eng zatlı qızını açıqladılar. Psixologlar tanışlanуның bir yolunu təqdim etdi. Olda bolsa, işten birazını arınıb, qağaz alıb bir neçə resim sızğalab alу ekan. Bek biləsiniz kilsə, kişi tiləsənin resimni qağazga çıra almay, o mənə көңілində bulğan bir şundan шығып, nedir kosmos bilan ilimtəsindən шығып, tügel bir kartina yasay. Hem mənə nəqdə şuшы terapiyini psixologlar bugün şundan da big faydalı deb sanay. Resim yasauvchilarning turli uyushmalari da bor. Mana masalan Sketch Me. Mana әлеге сүзнең нәрсә аңлатканын киләсе видеоязмадан белербез. Biz bugün Moskovski Мәдәният үзәгенә килдек. Монда Sketch Me дип аталган бик үзенчәлекле bir экспозиция урнаштырылган. Әйдәгез әле аның белән бергә танышып китик. 4 yıl элек Казанда хәвәскәр һәм профессиональ рәсем ясаучыларның үз оешмасы барлыкка килә. Очрашулар уздырыла, скетч сүрәтләр һәм җәһәт тиз ясала торган рәсемнәр иҗат ителә. Встречаемся на улице, на выставках, кафе. Biz урамда, кафеларда, күргәзмәләрдә очрашабыз. Менә бу матур биналарны мин шунда очрашуда ясадым. Бу Ульянов Ленин урамы, Катанов тыкрыгы, Казанның бик матур урыннары. Бу рәсемнәрнең төп максаты шушы вакытны, мәл-мизгелне рәсемдә тудырып, тергезеп, аны хатирә буларак саклап калдыру. Мы хотим показать свои скетчи, у нас очень много их. Безнең скетчларны күрсәтү теләге бик көчле. Оешмабызда рәссамнар байтак. Нинди мәйданда күргәзмә ясап чыгарга икән соң дип 3-4 ел уйлап килдек. Хәтта мәдәният үзәгендә күргәзмә ачылуы безнең өчен бу бик зур тантана. Иҗатыбызның бер өлешен күрсәтә алганга бик шатландык. Безнең эшләр бихисап, атна саен очрашабыз. Гадәттә очрашуда рәсемнәр күп туа. Бу күргәзмәдә катнашучы авторлар үзләренең хәсиятле күзаллавын, уникаль стильләрен күрсәтә. Җәһәт рәсемнәрнең техникасы төрле: карандаш, каләм, маркер, акварель, туш, пастель. Очрашу урыннары да махсус салыныла. Тарихи биналары белән билгеле шәһәр урамнарыннан башлап, кафе, музей, китапханәләргә кадәр. Профессиональные иллюстраторы, очень заряжаюсь от их работ. Профессиональ иллюстратор эшләрен күп күреп, мин бик илһамланам. Бу минем өчен хобби, рәсем ясарга яратам. Мин үзем архитектор. Миңа акварель графикада эшләү ошый, әмма мин акварель белән бик озак ясыйм инде. Кызлар бик күп техникалар куллана икән, мин дә алардан өйрәнергә тырышам. Рәсем сюжетлары һәр авторның шәхси карары. Кемдер портрет, биналар, урамнар ярата, ә кемдер бик төгәл детальләрне күрсәтүгә өстенлек бирә. Һәр рәсемдә азатлык, гысьянчылык авазы чагыласымын, һәм бу хәл оешманың рәсем ясада шуннан ләззәт ал дигән принцибына гаять тәңгәл килә. Работаю иллюстратором на постоянной основе уже более 10 лет. Мин 10 елдан артык иллюстратор булып эшлим. Скетч очрашулар көндәлек мәшәкатьләрдән онытылу өчен бик кулай. Кешеләр белән очрашып, аралашып алу үзе бер рәхәт бит. Мине дә модель булып сайладылар әле. Нәрсә килеп чыгар, бергә карарбыз.
Үйгә ремонт ясаганда үз зауыгыңа гына таяныргамы? Әллә хәзер бик популяр булган дизайн проектлар белән эшләргәме? Фатирыңны ничек итеп матурларга, аның җитешсезлеген ничек яшерергә? Ремонт ясый башласаң, шуннан да 140 сорау барлыкка килә. Әйе шул, әлеге сорауларга җавап эзли ярты картаясың. Чөнки хәзерге заманда сайлау мөмкинлеге дә бик зур, стильләр дә бик күп төрле. Үз зауыгыңа таянып, барысын да сайлап алырга кирәк. Ремонт ясау гына түгел, җиһазларын да туры китерергә кирәк бит. Менә шушы эш алдында торган кешеләр өчен безнең киңәшләребез дә бар. Һәр кешенең үз зауыгы. Кемдер караңгы, кемдер ачык төсләрне ярата. Ничек кенә булмасын, иң мөһиме өеңдә үзеңне иркен хис итү кирәк. Монда сезгә рәхәт, уңайлы булырга тиеш. Әлеге максатка ирешү өчен күпләр дизайнерларга мөрәҗәгать итә. Чөнки иләренең дизайннарын кабатланмас булуын телиләр. Ләйлә Камалова бу эшнең остасы. Кайда, нинди дизайн туры киләсен ул бик яхшы белә. Соңгы елларда диварларны ак, я инде аксыл төскә буйлар. Бу бик отышлы. Беренчедән, ак төстәге диварлар бүлмәне визуаль яктан зурайтып күрсәтә. Икенчедән, җиһазлар белән төрле тәҗрибәләр ясарга мөмкинлек бирә. Берничә файдалы киңәш. Бүлмәне зурайтуда көзгө булыша. Түгәрәк келәм өйгә җылылык өстәячәк. Интерьерыгызны 3-5 төстән дә арттырмагыз. Бывает так, что, например, я не согласна. Киңәш сораучыга мин кискен рәвештә бу инде актуаль түгел дип әйтә алмыйм. Үземә ошаган интерьер аңа ошамаска мөмкин. Шуңа күрә кешенең теләкләрен истә тотып, төрле дизайн алымнарын кулланып эш итәбез. Ләйлә Камалованың кул астында 7 кеше эшли. Чыннан да, мондый проектларны үзеңә генә алып баруы бик кыен булыр иде, чөнки эше бик күп. Иң беренче чиратта заказчик белән очрашырга кирәк. Шуннан соң бер уйга килеп, проектны компьютер системасы аша визуаллаштыралар. Әлеге альбом битендәге рәсемне сез фотосурәт дип уйлагансыздыр, ләкин сез ялгышасыз. Бу алым визуализация дип атала. Сез ремонт башлаганчы йөгезне менә шундый 3D форматында күрә аласыз. Бу бик җайлы. Ошамаса, шундук үзгәртергә мөмкин. Хочется делать яркие, необычные интерьеры, но я... Иң мөһиме, заказчикның теләкләрен аңлый, аларны ишетә белергә кирәк. Аларга бу өйдә әле бик күп еллар яшисе. Шуңа да мода артыннан кумыйча, йорт хуҗасының күңел халәтенә, аның теләкләренә, зәвыгына игътибар биреп эш итәбез. Сәламәтлек иң кыйммәтле байлык. Ул безнең планнарыбызны тормышка ашырырга, кыенлыкларны җиңәргә ярдәм итә. Якын кешеләребезгә без һәр вакыт иң беренче чиратта сәламәтлек телибез. Ләкин күбебез үз сәламәтлегебез турында җитди уйлап бетермибез. Кемдер аз хәрәкәтләнә, күп ашый. Аз хәрәкәтләнү бүгенге көндә бик зур шир дип саныйм инде мин. Чөнки кемнәрдер ял итә белми, һәрчак тормыш мәшәкатьләре эчендә нәрсәгәдер борчыла, йокысызлыктан интегә. Тормышта стресс та хәзер бик күп. Менә бу барлык факторлар төрле ширләргә китерә дә инде. Шуңа да сәламәтлегебезне көндә саклыйк. Проблемалар килеп чыкса, әлбәттә инде кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итик. Инсульт медицина өлкәсендә бик зур проблема. Рәсәйдә елына 450 меңнән артык кеше бу авыру очраклары билгеле. Татарстанда ел сайын якынча 17 меңе инсульт кичерә. Шуннан кеше организмы нутритив җитешсезлек татый. Шуларның 80% шуның белән яши, 50% авыручы хастаханәдә дәвалана. Нәрсә соң ул нутритив җитешсезлек? Бу хакта безгә невролог, медицина фәннәре кандидаты Гүзәл Старостина сөйләр. Нутритивная недостаточность приводит к развитию таких инфекционных иммунодефицитных заболеваний. Нутритив җитешсезлек кешедә төрле авырулар китереп чыгара. Аларның тернәкләнү потенциалы кими, физик күнегүләр, эшләр авырлаша, андый авыручылар озак тернәкләнәләр. Бу әлбәттә авыручыга да, караучыга да, туганнарына да җиңел түгел. Нутритив җитешсезлек ул организмга аксым, энергия һәм башка нутриентлар җитмәү белән чагыла. Кызганычка каршы еш кына аны артык тән авырлыгы белән бутыйлар. Бу ялгыш уйлар. Организмга аксым туклануы аша керә. Ит, иремчек, йомырка, ясмык, фасоль, балык, аеруча балык бавырында күп. Гомумән кеше туклану нормасын белеп, һәр көн тулы ашау рәвеше алып барса гына, организмга эшкәртергә җайлырак була. Часто и медицинские работники, к сожалению, и просто ухаживающие путают избыточную массу тела
и считают, что у пациентов с излишней массой тела не может быть нутритивной недостаточности. Но нутритивная недостаточность, еще раз повторюсь, это все-таки дефицит белка, энергии и других Бу нутриентов. авырының беренче белгесе булып тиз ябыгу. Авыручы 2 ай эчендә 10% масса тәнен югалта. Аппетит кими, организмда оксым түбәнәйгәнгә ашыйсы килми башлый. Андый кеше көчсезләнә. Тез япмасының кыры булуы, аксыллыгы, салкынга сизгер булуы, җылы урын булса да, алар тиз туңучан, куллары, аяклары салкын була. Күңел булгану, кысу, эш китү яки киресенчә булырга мөмкин. Бу билгеләр булган очракта тиз арада медицина хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алар буен, авырлыгын, гемоглобинын, куанын тикшерәләр, кирәк булса инструменталь диагностика тикшерүләре дә үткәрелә. Сәламәтлеккә игътибарны бары тик сез үзегез бирәсез. Киләчәгегез матур булсын дип, дөньяның ямен татыр өчен генә дә саклану мөһим. Һәм моны иң беренче чиратта тукланудан башлау кирәк. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Андрей Корсинский. Изге бәрәкәтле бөек Рамазан айы барча гынахлардан арыну, рухи яктан чистарыну, рәхмәт һәм юмартлык айы булып тора. Бу айда ураза тоту кешенең рухын чистарта торган зур бер сынау. Һәрбер мөселман ел сайын әлеге айны түземсезлек белән көтеп ала. Рамазан айы ғәҗәеп ай. Хикмәтләре ташып торган тулы бер мәдрәсә. Чөнки бу айда безгә Аллаһ Тәгалә игелекле гамәлләр кылуның бик күп юлларын ача һәм җиңеләйтә. Хәдисләрдә Рамазан аенда җәннәт ишекләре ачылыр, шайтаннар богауланыр дилә. Бүгенге җомга вәгазы да Рамазан ае хакында булыр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату вассаламу ала хайри халқилла Мухаммад ва ала алихи ва сахби ва салим таслиман амма бa'd. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, şuşu Ramazan ayımızın, şuşu bereketli mizgillerimizin ikilete ılık, günlerimizin patşası bulgan Cuma günlerimizde, aylarımızın sultanı bulgan Ramazan aylarımızda her izgiligimiz, her bir nimetimiz tapkırlansaydı hem Rabbimiz rahmetin, özünün bereketin, hemme bizge de özünün iyiligini nasip etseydi. Şuşu Ramazan ayında uylanık. Bizning tirishligimiz, och turuvlarimiz, suvsiz turuvlarimiz hamda qoidadir o'zimizning cheklovlarimiz Rabbimiz alardan hajatlanami? Alla mana shu amallar o'zimizga kerakmi? Buni anglash uchun Rabbimiz subhanahu va taolo bizni deb aytdi: Agarda bandalar hammagiz bir o'ringa yig'ilsangiz, her qaysıgızda özüne keraklini sıragandan soң men sizge tapşırıp çıksam, menim milkimden, malımdan iğneli dengizge batırıp, anın bilen çıkan su tamşısı kadar da kemime eşek malım mülketimdey. Demek Rabbimiz nersede bulsa da, kimde bulsa da, qaysı amelde bulsa da muhtaç mı? Yok. Rabbimiz subhanahu wa taala bizning muhtaçlığı yok. Her bir amel özümüzge kerek. Her bir tırışlığımız özümüzge kerek. Bu Ramazan bir büyük zor fırsat. Çünkü biz susuz turib, adati bo'lgan vaqtda biz sudan birinchi yersek, amandayni suvning ta'mini anglay boshlaymiz. Rizqsiz turamiz ekan, bizga oshi so'g'an da bit tatlı bo'lib ko'rina boshlaydi. Endi g'ayla bizning qiymatligini anglay boshlaymiz. Aylana tira bizning barakatini anglaymiz. Hamda mana shu Ramazan vaqtida bizning islom dinida bo'luvimizning qiymatini tanıy boshlaymiz, to'g'rimi? Mümin Müslüman kardeşlerimiz, özümne de, hem sizne de indim şakram. Şu mizgillerine gün artık gün ütkörü bilenine kaldırmayık, kıymetini anlayık, tanıyık, hem de indi Rabbimizga şükür kılıp, özümüzge mümkünlük sırayık. Algı yılımızda da, tanışlıkta, baxıt sağaratda ütkerirge, hem kileşek Ramazanlarını da şatlık kuvanışta karşı alıp, bereket sağaratda her Ramazanlarını ütkerip, Rabbimizning rahmetine hem iki dünya ılıqlığına iya bulurga hemme bizge de nasip ve mesir bulsaydı. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Canga şatlık getirgen, köngülege huzur bergen, yürekini hislendirgen, Ramazan geldi Ramazan. Seherlerge durunuz, Kur'an'ı köp okuyunuz, bolda şeytanlar tığız, Ramazan geldi Ramazan. Ramazan
şatlandı, Rabbası ona baktı. Ramazan kildi Ramazan. Kilevi şatlandırdı, yürekni canlandırdı. Jitti uyandı vakti, Ramazan kildi Ramazan. Ramazan kildi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan sizge, mübarek olsun Ramazan bizge. Bayram kildi bütünü bizge, Ramazan kildi Ramazan. Ramazan kildi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan sizge, mübarek olsun Ramazan bizge. Bayram kildi bütünü bizge, Ramazan kildi Ramazan. Cuma günü xayır günü sahifəsi bilan topşırığımızı davam ettirəбез. Һәм шул уңайда студиябызда қонақта Zakat Xayriya фонды хезмәткәре Динар Зиядинов. Ассаламу алейкум, Динар. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, хәзрәт. Нинди яңалыклар белән килдегез бу юлы студиябызга? Яңалык дигәндә инде безнең изге Рамазан айы башланып китте. Аллаһка шөкер. Инде безнең Рамазан аенда белгәнебезчә безнең Zakat Xayriya фонды бик зур эшчәнлек алып бара. Чөнки Рамазан аенда инде ярдәм итәргә теләүчеләр дә күбрәк, шулай инде мохтаҗларны сөендерү форсаты да зурая дип әйтик инде. Шуңа күрә безнең яңалыклар менә шушы әзерләнү инде. Без мәсәлән хәзер планнарыбызда инде ким дигәндә 500 кешегә, 500 мохтаҗга азык-төлек җыелмасы белән ярдәм итү. Инде шулай ук мәчет мәдрәсәләрдә ифтарлар оештыра ала бирсә, һәм инде Рамазан аенда шушы 20 авыру бала белән инде 20 олы кеше мохтаҗга ярдәм итү. Шушылар планда әлегә. Бу проектлар белән якыннарак кайда танышырга була? Бу проектларны гомумән безнең диния нәзарәтебез игълан итте. Безнең Рамазан ае игелек ае дигән проект. Ул проект кысаларында инде шушы безнең эшли торган эшләребез. Шушы әйберләр белән инде шушы проект белән гомумән танышып була диния нәзарәтебезнең сайтында да, гомумән безнең Zakat Xayriya фонды сайтында да, аның социаль челтәрләрдә дә, гомумән бөтен җирдә аның турында игълан ителде. Изләсәң интернетта мәгълүм интернет тулырак табырга булачак. Әмма фидия садакаларын аннары Рамазан ахырында без фитр садакасын бирәбез. Менә аларны да сезгә тапшырырга мөмкинме? Әлбәттә, ай дәврендә инде безнең Рамазан аенда бигрәк тә күбрәк кеше закатын өлеш чыгарга тели кеше. Һәрбер кешенең үз вакыты әлбәттә, мәсәлән, кайбер кешенең бит малы, байлыгы, мәсәлән, август аенда барлыкка килде икән, ул бер ел үтеп, шушы август ае җиткәч, инде шушы малыннан закатын чыгарга тиеш. Ләкин инде күпчелек кеше аңа да карамастан безнең инде гомумән милләтебездә шулай килә. Рамазан аенда бирәк тә закатын чыгарасы килә кеше. Әлбәттә безнең фондыбыз аның белән дә эш итә. Шулай ук инде безнең сайтыбызда да www.zakatrт.com сайтында аның белән инде закатын да җибәреп була, анда барса күрсәтелгән. Шулай ук фидия фитр инде фидиягә килгәндә инде безнең фидия 350 сум дип билгеләнде. Инде гәрдә кеше Рамазан аенда уразасын тота алмый икән, аның авыру мәсәлән дәваланмый торган икән, ул инде киләчәктә дә ураза тота алмый икәнлеген белә икән. Димәк, инде ул шарыкта ул фидиясын түли, бер көн өчен 350 сум билгеләнде. Шулай ук безнең аша инде мохтаҗларга иштиреп була ушбу фидияны. Фитр садакасына килгәндә инде ул безнең ким дигәндә 150 сум, гади кеше инде мәсәлән. Бу 150 сум арпа бәясенә чыгып, һәм аннан соң 100 бәясенә чыгып. Бай хәлле кеше инде 800 сумнан башлап түли. Мәсәлән, кеше бай икән, мөмкинлекләре бар икән, аның ул ким дигәндә 800 сум биргә тиеш инде. Гади кеше, фәкыйрәк, гади кеше инде 150 сум ким дигәндә инде биргә тиеш. Закатын да тагы бер кат аңлатып узык, чөнки бу сорау гел менә Рамазан җитүгә аеруча күп кешеләргә кызыксындыра. Закат ул синдә булган 1 еллык үзгәрешсез малдан өлеш чыгару. Һәм нинди өлеш тагы бер кат искәртик әле. Менә безнең бар бай мөселман дигән төшенчә, гомумән бай мөселман дип шушы категориягә керер өчен безнең инде кешедә, мөселман кешесендә 85 грамм алтын күләмендә инде байлыгы булырга тиеш. Һәм бу байлык аның асыл ихтияҗларыннан һәм инде бурычларыннан тыш булырга тиеш. Асыл ихтияҗ дигәндә без инде мәсәлән көн дәврендә, мәсәлән бер хезмәт хакыннан икенчесенә кадәр яшибез бит инде. Бу гади асыл ихтияҗларыбыз. Йөри торган машинаң, тора торган җирең, ул синең асыл ихтияҗ. Ягъни мәсәлән синең сейфыңда дип әйтик, торырга тиеш күпме күләмдәге сумма акча? 85 грамм алтын күләме ул бүгенге көндә безнең 454 мең дип билгеләнде. Шул сумма ел дәвамында синең тора икән, үзгәрми икән, яисә үсә. Яисә үсә икән, шуннан күбрәк дип әйтик инде.
Сен шуннан түлейсең 40-тан бір өліші, 2,5% болады. 40-тан бір өліші шуннан мұқтаж мөселман кешесенә белеп чыгарабыз. Искә төшереп китәгәндә ничек закатны без ничек бирә алабыз? Иң гади ысул әлбәттә zakat.rt.com сайтына керәбез. Инде анда барысы да күрсәтелгән, анда төрле сборлар ачык, шул исәптән фидиядә, фитрда, һәм инде закат түләү махсус айрым бүлектә баранда закатны санап та чыгара. Мәсәлән, синдә күп акча бар икәнлеген язасың. Мәсәлән, 800 мең дип, ул сине үзе онлайн калькулятор була инде бу. Әйе. Һәм икенче ысул ул да булса безнең инде анда күрсәтелгән карта номерына җибәрү. Өченче ысул ул да булса, мәсәлән, балаларга ярдәм итү булса, яисә ифтарларга өлеш чыгарасы килсә кешене ифтар сүзен язып, яисә садака сүзен язып, яисә инде закат сүзен язып, 77-15 кыска номерына инде шушы сүзләрне язып җибәрәбез. Һәм инде буш ара калдырып, инде кирәкле сумманы язабыз. Мәсәлән, ифтар яисә садака яисә закат сүзен язабыз да, буш ара калдырып 500 сум дибез мәсәлән. Һәм инде 75 номерына җибәреп, шулай ярдәм итә алабыз мохтаҗларга. Сорамыйча булдыралым, хәзрәт, безнең вакыттан булана, әмма ләкин син ифтарны уйыштыру өчен закат түләй аласыңмы һәм мәчет салдыру өчен, мәчет төзекләндерү өчен? Юк, шул менә андый сораулар күп була, ләкин кеше әйтеп киткәнебезчә, ул закат ул мохтаҗ кешенең үзенә бирелә. Мәчет, мәдрәсәләр салдыру, аннан соң башка җирләргә ифтарларга ансы айрым. Ифтарга ярдәм итәсең икән, ансы айрым, ансы садака, ансы башка әйбер. Бик зур рәхмәт, хәзрәт, чыннан да сораулар күп, әмма ләкин тулаем алганда менә иң мөһим сорауларга без җавап алды. Бик зур рәхмәт сезгә. Тиздән республикабызда Флюс Латыйфы исемендәге сәләткә нур булган йолдызлар дип аталган бәйгегә йомгак ясалачак һәм шул хакта сөйләшер өчен студиябызга кунаклар чакырдык. Кунакларыбыз Гөлназ Гатина һәм Илүзә Кашапова. Шушы конкурсның оештыручылары, координатор һәм программа директоры дип беләм. Дөрес әйтәмме, кызлар? Әйе, да хәерле иртәләр. Танышыйк, шушы конкурс белән якынрак, нинди конкурс бу? Нинди талантларны эзли бу конкурс? Сәләткә нур булган йолдызлар конкурсы быел инде 12нче тапкыр үткәрелә һәм ул беренче чиратта сәләтле яшьләрне барлау һәм әдәбият өлкәсендә аларга үсәргә мөмкинлек бирү өчен оештырылучы бәйге һәм монда бик күп төрле номинацияләрдә алар үзләрен сынап карый алалар. Номинацияларга килгәндә нинди номинациялар инде? Шигърият, шешмә, сер, балалар әдәбияты, публицистик һәм инде драматургия. Димәк, монда яшь Тукайлар, яшь Тинчуриннар, яшь Садыровлар. Күпме соң инде алар, яшь Садыровлар бармы? Әйе, шуннан да менә былтыр гаризалар бирү кампаниясе нәтиҗәсендә 250дән артык кеше катнашты. Татарстан Республикасының һәм чит төбәкләрдән. Әле быелгы гаризалар бирү кампаниясе дәвам итә. Шуңа күрә 5 апрельгә кадәр без гаризаларны көтәбез. Әле катнашырга теләүче кешеләр безгә кушыла алалар. Хәзер аңлатмагына кертик. Сезнең инде нәтиҗәләр ясала. Тиздән. Әмма ләкин сез шул вакытта кабул да итәсез. Әйе, 5 апрельгә кадәр гаризалар кабул итәбез. 16 апрель көнне нәтиҗәләр ясалачак. Аңлашылды. Иҗат син сайлаган юл дигән сезнең менә бу киемнәрегездә. Мине иҗат сайласа? Сезне иҗат сайласа, сез дә иҗатны сайлагыз менә. Шулай кушылырга кирәк. Менә миңа кызык, менә шушы иҗат әсәрләрен кемнәр карыячак, кем бәяләячәк? Жюри әгъзаларына килгәндә без елдан ел язучылар берлеге белән берлектә эшләп киләбез. Ул безнең һәрвакыт сәләт белән дус булган шәхесләрбез. Мәсәлән, шигърият номинациясендә Рәмис абый Әймәт, шулай ук безнең драматургия юнәлешенә былтыр, мәсәлән, Данил абый биргән инде Бәяне Салихов, һәм инде һәрвакыт Гөлүсә Закирова безнең шулай публицистика юнәлешендә бар. Шуңа күрә төрле юнәлештә төрле жюри әгъзалары барсында шишеп бетермибез. Ркаил абый, Зайдулланы да менә көтеп торабыз, шулай итеп кенә сер итеп кенә әйтеп куям. Кызлар, сез үзегез иҗатка, сез бит инде оештыручы буларак, барыбер дә шигърият, проза, драматургия үзегезнең дә нидер катнашып булырга тиештер дип саныйм мин. Сезнең очракта ничегрәк? Ул яшь кеше шигырь язмыйча калмый торгандыр, димме? Әлбәттә. 3нче класста шигырьләр язган идем. Хәзер театрларга гына йөрим, шунда әсәрләрне карарга. Хәзер театрлар өчен генә язам пьесалар.
Һәрвакыт иҗат белән бер адымда атый безне, шуңа күрә языла инде, шигырьләр дә языла. Әгәр үзең иҗатка гашык булмасаң, әлеге проектларны оештыру бик кыен булыр иде. Димәк, яшьләр арасында иң күбе шигърияткә юллыйлар гаризаларына, әйме? Әйе, шигырьлек номинациясе иң популярларның бер санала, һәм шулай ук проза әсәрләрендә бик күп һәм еш итеп язалар. Һәм инде иң популяр номинацияләрнең берсе публицистика, чөнки менә безнең бәйге тәрбияләгән катнашучылар арасында да хәзерге вакытта бик танылган журналистлар, безнең танылган телевидениедә, радиода һәм төрле журналларда эшләүче кешеләр бар, һәм күбрәк менә бу номинацияны үз итәләр. Яхшы, тагы бер сорау. Менә бу иҗат җимешләрен дип әйтик инде. Нәтиҗә булганнан соң кайда укып була, танышып була, аның җыентык буларак чыгамы ул? Конкурстан соң уларны төрле гәҗитләрдә, журналларда бастырып чыгалачаклар һәм ул катнашучылар өчен, финалистлар өчен бушлай, һәм аларга шундый мөмкинлек дөньяга үзләренең әсәрләрен күрсәтер өчен. Интернет аша карый аламы мен кайдыр? Әйе, әлбәттә, шулай ук безнең җыентык та дөнья күрәчәк, ул безнең сәләтнең сайтында урын ала, шуңа күрә барлык җиңүчеләрнең исемнәрен һәм аларның эшләрен шунда да күрергә мөмкин. Бик зур рәхмәт, кызлар. Әлбәттә, катнашучыларга да һәм сезгә дә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Бездә бүген бик күркәм кызлар Гөлназ һәм Илүзә иде. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ульяновск өлкәсенең татар милли мәдәни автономиясе изге Рамазан айы башланыр алдыннан семберлеләргә зур бүләк әзерләгән. Алар хөкеменә өлкә татар мәдәният үзәгендә Буа татар дәүләт драма театрының Дәрвиш спектаклен тәкъдим иткәннәр. Әлеге спектакль республикабызның Апас районында туып, узак еллар Буада эшләгән 19 гасыр галиме, мәгърифәтче һәм дин белгече Нургали Хәсәновның кызыклы да, гыйбрәтле дә тормыш юлына багышланган. Әлеге танылган ишан һәм аңа багышланган драма хакында Рамис Сафин бәян итәр. Нургали Хәсәнов моннан 170 ел элек Тәтеш өязе бүгенге Апас районы Морзалар авылында туа. Башта Казанда, соңрак Бухарада белем алган егет 1906 елда хаҗ кыла. Төркия солтаны Абдулхамид белән уртак тел табып, аның ихтирамын казана. Нургали хәзрәт үз гомерендә 20дән артык хезмәт язып, 11-ен китап итеп бастырып чыгара. Ул Марҗаниның бер туган баҗасы, то есть алар вакытларына әйләнгән булалар. Бик уникаль кеше. 6 тел белә торган була. Фарси, гарәп, уникаль кеше. Бу пунктлар минем өчен нинди зур бер вакыйга булып тоелса да, Санкт-Петербург өчен көндәлек әйбергә әйләнеп бара. Шушы пунктлар арасында паровозларны туктатканнар бер атнага диярлек. Пароходлар портта тора. Узган елны Нургали Хәсәновның тормышы аның хезмәтләренә багышлап, Буада күп галимнәр һәм мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин катнашында фәнни-гамәли конференциядә узды. Нургали Хәсәнов бик зур шәхес, бәлки дә Марҗани сыман шундый зур танылган шәхес. Аның турында китаплар укысак, үз заманында хәтта Истанбулга барып, орденнарга ия була. Аннан соң Буада күп еллар буе укыта. Бүгенге Буа шәһәренең нәкъ үзәгендәге бу мәдрәсә бинасы моннан 218 ел элек 1805 елда салына. Танылган дин белгече ишан һәм җәмәгать эшлеклесе Нургали Хәсәнов анда 30 елдан артык җитәкчелек итә. Дмитрийке канагасы, ул замана күзе. Аның аркылы тарих үзе карый. Монда нәрсә генә юк. Кемнең генә тарихы юк. Монда килеп киткән бөтен имамлар, шәкертләр, туучылар, үрүчеләр, өйләнүчеләр, мал бүлүчеләр. Нәрсә генә язылмаган монда. 19 гасыр азагында Буа мәдрәсәсендә халкыбызның байтак танылган шәхесләре белем ала. Алар арасында Хади Атласи, Зариф Бәшири, Гомәр Толымбай һәм башка бик күп дин, фән һәм гариф эшлеклеләр була. 1919 елда вафат булган Нургали хәзрәт Буаның татар зиратына җирләнә. Кеше бит ул җирдә кунак кына. Узак торса, кунак туйдыра. Вакыты җиткәч, сиздермичә генә китә алуларын ни тора. Ульянның архивында, Казан архивында, анарсың Уфаның архивларында шул материаллар табылды. Нургали Хәсәнов хакында һәм шулай ук революцион газеталарда да шактый Нургали Хәсәновның үзе язганда, аның турында язган мәкаләләре бар. Заманының танылган галиме Нургали хәзрәт турындагы гыйбрәтле әсәрне карарга семберлеләр зал тутырып килгән. Татарстанның халык артисты Раил Садриев әлеге моноспектакльне 15 апрельдә Казанда 10 000 кеше катнашында узачак республика ифтарында татарстанлыларга да тәкъдим итәчәк.
Яңа ел кутлы булсын, ашларыгыз мул булсын, башагы 5 карыш булсын, Нәүрүз мәбәрәкбат. Элек Нәүрүздә әйтелә торган сүзләр бу. Төрки халыклар фасылга кагылышлы әлеге борынгы бәйрәмне ел сайын үткәреп килсәләр дә, халкыбызда ул онытылып торды. Соңгы елларда гына масса күләм төстә зурлап уздырыла башлады. Әгерҗе районының Нарат авылында да Нәүрүзне бәйрәм иткәннәр, анда үз хәбәрчебез Фәнзилә Салихова булып кайтты. Яшел шәл ябына куен, сандугачлы яз җитсә дип язган, җырга үрелгән бер шигырендә Ләбиб Айтуганов. Ул туып үскән Нарат авылында яз җилләре инде исә, карырый, юлларда гөрләвекләр, кара каргалар килгән. Һавада яз сулышы гына түгел, морҗалардан чыккан төтендә коймак исе дә бар. Нарат авылы халкы Нәүрүзне бәйрәм итәргә җыена. Фәния Ильясова йортында күңелле мәшәкатьләр, кичтән шәк-шәк пешереп катырган, шуны кисә. Мичтә үз авылларына гына хас табашы, төплекәй кыбарып пешә. Менә миңа әнием калдырды инде бу рецептны. Пиштә пешерәләр елек, төплекәй инде ул иремшек ашуы. Камырына салабыз, коймак салабыз. Мин коймактан ясаймын, йомырка сарысы саламын, әз генә туз и әз генә сода, чәй содасы. Ун белән йомшак кына камыр басабыз. И ondan соң üstüne җиргә иремшек салына, süt салына, йомырка, ondan соң сода, чәй содасы, туз и әз генә un салына. Ул шул сыйык кына була инде, башта җыябыз аска инде камырны, өстенә иремшекле катнашманы җыеп, и май салабыз өстенә. Салабыз да и пешкә тагабыз. Жыл сайын сорыйлар менә, былтыр менә җитмәде дә, быел инде шуңа күбрәк пешерәбез. Сыйлыйбыз инде авылдашларны. Зур бәйрәм бит инде, язгы бәйрәм, беренче бәйрәм, менә көн дә бик матур кояшлы. Яшы картында бәйрәм рухы, урамда казаннарда ботка пешә, үләнле чәй кайный. Нарат авылына чыганакларда 16 гасырда нигез салынган дип бирелә. Халкы игенчелек, тирлекчелек белән шөгыльләнгән. Нәүрүз табигатькә кагылышлы юла бәйрәм, җир кешесе тормышында мөһим урын алып торган. Хәер, авыл халкы Сабит чорында да уздырган аны. Бу авылга килгәнемә 46 ел. Үзем Девятырнядан мин, шу авылда мин инде балалар бакчасы мөдире булып эшләдем. Һәм бу авылда һәр елны Нәүрүз бәйрәм үткәрдек без. Безнең авыл гөрләп торды элек. Мин монда килгәчтен дә авыл кешеләренең бердәм булуларына исем китәдер. Элек менә балалар белән, атлар белән йөри торган ик авылда, урамда. Атларны бизәп, 6-7 ат була торган иде. Шундый күңелле кыш бабай, кар кызы, гармоннар белән җырлап, менә шулай итеп без бәйрәмне үткәрә торган идек. Һәм инде монда килеп яңадан кылып ишек алдында шу карга быткасы ашап, тагы анда инде безнең бәйрәм дәвам итәдер. Бик күңелле иде. Бәйрәмне Нарат авылы клубы мөдире Гөлсияр Хаҗиева оештыра. Читтә яшәүчеләр кайта алмасалар да бәйрәм чыгымнарын күтәрешә. Якынрак шәһәрләргә китеп урнашучылар Нәүрүзне калдырмый. Гөлшәһ Хуҗина иртәдән аяк өстендә, казан астына яккан. Наратлылар нәкъ ул пешергән ботканы ярата. Әнисе Нурания апа һәм Раушания Гәрәева табак тутырып коймак алып килгәннәр. Китерә торалар. Бәйрәм табынында сыйдан алма төшәрлектә урын юк. Нарат сугышка кадәр шактый зур авыл булып, халкы 1926 елда әйтик 1000дән артык булган. Хәзер йөзләп йортта 150ләп кеше гомер кичерә. Заманында мәктәбе дә булган. Китапханә күптән ябылса да бинасы исән. Нәүрүз урамда клуб янында уза. Нарат авылы халкы клуб ишеге йозакта дип күңелен төшерми, мәдәни тормышны сүндерми. Узган җәй ничә еллар уздырылмаган Сабантуй бәйрәмен яңартканнар. Нарат 9 авылны үз иченә алган 9 буй төбәгенә керә. Алардагы мәдәният хезмәткәрләре, клуб мөдирләре бер-берсенә ярдәмләшеп эшли. Нәүрүзне дә Девятырна авылы клубы мөдире җирле талант Фәнис Арслан җырлары бизәде. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Казанның 4-нче гимназия интернатында республика күләм Асыл таш кызлар бәйгесе финалы узды. Әлеге бәйге татар халкының язык кашы, намуслы киләчәге булырдай кызларны барлау өчен уздырыла. Аның максаты кызларда гыйлемлелек, изгелек, гаделлек, әдәплелек кебек рухи, әхлакый сыйфатлар тәрбияләү, милли үзаң уяту.
Финалга килеп җиткән кызлар тормышымның милли бизәкләре темасына эссе язып, һәм үзләренең уңышларын яктырткан презентация ясап, читтән торып уздырылган этапка сайланып алынганнар. Соңыннан исә аларга 5 биремдә көч сынашырга туры килде. Кызлар һәм әлеге бәйгенең оештыручылары белән хәбәрчебез очрашып кайтты. 1 март язның 1 көнендә Казанның 4 гимназия интернатында ел сайын уздырыла торган чара Асылташ бәйгесенең соңгы туры булып үтте. Әлеге конкурс инде 4 ел рәттән үткәрелә икән. Аның төп бурычы халкыбызның гореф-гадәтләрен, телне, милли җанлы яшьләрне саклап калу. Бу бәйгедә инде без кызларның иң асылларын, иң осталарын, иңләрен инде сайларга тырышабыз. Елдан ел бу конкурсның географиясе киңәйеп бара. Бу ел инде Арча районыннан, Бөгелмәдән, Түбән Камадан, Чаллыдан, Кайбыштан, Казаннан да катнашучылар бар. Әлеге ярышта барлыгы 12 кыз көч сынашты. Иң беренче эш итеп, алар үзләрен тамашачыга таныштырдылар һәм үзләре турында тәкъдирләү фильмы күрсәттеләр. Презентациядә мин үземнең тормышым турында 3 вакыт кысалары эчендә сөйләдем үткәнем, хәзерге вакытым, хәзерге көнем һәм киләчәгем. Кызлар бит безнең милләтнең киләчәге. Менә киләчәгебез безнең әхлаклы, итагатьле, гыйлемле булыр өчен безнең гимназиябызда күп кенә проектларыбыз эшләп килә. Безнең киләчәгебез менә шушы кызларыбыз кулында. Презентациядан соң жюри әгъзалары кызларга үзләрен кызыксындырган сораулар бирде. Билгеле, әлеге мизгелләр финалистлар өчен аеруча дулкынландыргыч. Ләкин курку хисен җиңеп һәм сынаучыларның берсеннән-берсе кызык сорауларына җаваплар табып, кызлар берәм-берәм әлеге этапны да җиңел генә үтә бирделәр. Бәйгегә килгәндә, бәйгегә мин беренче тапкыр катнашам. Бу минем өчен бик дулкындыргыч, бик зур бәйге. Әлеге ярышның жюри әгъзалары күренекле, затлы хатын-кызлар. Алар мисалында чын татар кызларының нинди булырга тиеш икәнлеге ап-ачык күренә. Әйтерсең лә, аларны өлге итеп финалистларга үрнәк булсын дип махсус сайлап алганнар. Безнең әле бүгенге шушыны хәтле матур затлы конкурсларыбыз була икән. Шушы затлы конкурсларда мәктәпләрдән бик күп затлы укучылар җыйнала икән. Димәк, әле безнең телебездә, мәгърифәтебездә исән. Булар безнең киләчәктә бик зур әдибәләр булырлар, галимнәр булырлар. Илебезне телебезне саклауда сакчылар булырлар әле дигән өметтә яшибез. Димәк, безнең киләчәгебез бар. Мин ышанам. Бүгенге заманда әти-әниләрнең балалары белән сөйләшергә вакытлары бик аз кала. Ә бит бала белән ата-ананың аралашуы бик мөһим, чөнки бу тәрбиянең бер өлеше. Һәм баланың кечкенә чакта өйрәнгәннәре үскәч аның характеры формалашуга да йогынты ясамый калмый. Балаларыгызга күбрәк әкиятләр укыгыз, алар белән шигырьләр ятлагыз. Әлеге эш якынайта. Менә матур итеп шигырь укый белүче балалар янында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Әниме эш күп иде, мин соңлада буласам. Менә мин дә аңа шуны куасам. Буасам, су юасам, су. Мин битимдә буаса. Уф, алдам, хамын бетми. Әнием ки буаса. Әнием дә китап укый, китабым бар минем дә. Укый торгач килеп куя. Әни кайбер шигырендә алным никеләдер. Таптан укыган чакта китабының минеке күк, рәсеме дә юк хәтта. Куянымның бер колагын белмим кайсы үзгәндер. Бик тә урткандыр инде, белмичек түзгәндер. Түзүн дә түзгәндер ул. Инде менәннән соң мин сөйләгән шигырьләрне ничек итеп тыңларсың? Әни эштән кайтсын инде. Түз куяным, түз генә. Әнимнән якылак тектерермен үзеңә. Мин дә әтием сөкләп сафы бу калым. Сана куаха код мосына бамоним. Тизе күсәп сафы булсан, нилсәгә бәләлидем. Омдагы бабана утотып җирдем.
Җомга көне хәйр көне сәхифәсе белән тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Һәм шул уңайда студиябызда кунакта Зәкат хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зияддинов. Ассаламу алейкум, Динар. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, хәзрәт. Нинди яңалыклар белән килдегез бу юлы студиябызга? Яңалык дигәндә инде безнең изге Рамазан айы башланып китте. Аллаһка шөкер. Инде безнең Рамазан айында белгәнебезчә безнең Зәкат хәйрия фонды бик зур эшчәнлек алып бара. Чөнки Рамазан айында инде ярдәм итәргә теләүчеләр дә күбрәк, шулай инде мохтаҗларны сөендерү форсаты да зурая дип әйтик инде. Шуңа күрә безнең яңалыклар менә шушы әзерләнү инде. Без мәсәлән хәзер планнарыбызда инде ким дигәндә 500 кешегә, 500 мохтаҗга азык-төлек җыелмасы белән ярдәм итү. Инде шулай ук мәчет мәдрәсәләрдә ифтарлар оештыра ала бирсә, һәм инде Рамазан айында шушы 20 авыру бала белән инде 20 олы кеше мохтаҗга ярдәм итү. Шушылар планда әлегә. Бу проектлар белән якыннарак кайда танышырга була? Бу проектларны гомумән безнең диния нәзарәтебез игълан итте. Безнең Рамазан айы игелек айы дигән проект. Ул проект кысаларында инде шушы безнең эшли торган эшләребез. Шушы әйберләр белән инде шушы проект белән гомумән танышып була диния нәзарәте безнең сайтында да, гомумән безнең Зәкат хәйрия фонды сайтында да, аның социаль челтәрләрдә дә гомумән бөтен җирдә аның турында игълан ителде. Эзләсәң интернетта мәгълүмат тулырак табырга булачак. Әмма фидия садакаларын, аннары Рамазан ахырында без фитр садакасын бирәбез. Менә аларны да сезгә тапшырырга мөмкинме? Әлбәттә, ай дәврендә инде безнең Рамазан айында бигрәк тә күбрәк кеше зәкатын өлеш чыгарга тели кеше. Һәрбер кешенең үз вакыты әлбәттә, мәсәлән, кайбер кешенең бит малы, байлыгы, мәсәлән, август айында барлыкка килде икән, ул 1 ел үтеп, шушы август айы җиткәч, инде шушы малыннан зәкатын чыгарга тиеш. Ләкин инде күпчелек кеше аңа да карамастан безнең инде гомумән милләтебездә шулай килә. Рамазан айында бигрәк тә зәкатын чыгарасы килә кеше. Әлбәттә безнең фондыбыз аның белән дә эш итә. Шулай ук инде безнең сайтыбызда да www.zakatrtn.com сайтында аның белән инде зәкатын да җибәреп була, анда барса күрсәтелгән. Шулай ук фитр инде фидиягә килгәндә инде безнең фидия 350 сум дип билгеләнде. Инде гәрдә кеше Рамазан айында уразасын тота алмый икән, аның авыру мәсәлән дәваланмый торган икән, ул инде киләчәктә дә ураза тота алмый икәнлеген белә икән. Димәк, инде ул шарыкта ул фидиясын түли, бер көн өчен 350 сум билгеләнде. Шулай ук безнең аша инде мохтаҗларга иштиреп була ушбу фидияны. Фитр садакасына килгәндә инде ул безнең ким дигәндә 150 сум, гади кеше инде мәсәлән. Бу 150 сум арпа бәясенә чыгып, һәм андан соң 100 бәясенә чыгып. Бай хәлле кеше инде 800 сумнан башлап түли. Мәсәлән, кеше бай икән, мөмкинлекләре бар икән, аның ул ким дигәндә 800 сум биргә тиеш инде. Гади кеше, фәкыйрәк, гади кеше инде 150 сум ким дигәндә инде биргә тиеш. Зәкатны да тагы бер кат аңлатып узык, чөнки бу сорау гел менә Рамазан җитүгә аеруча күп кешеләргә кызыксындыра. Зәкат ул синдә булган 1 еллык үзгәрешсез малдан өлеш чыгару. Һәм нинди өлеш тагы бер кат искәртик әле. Менә безнең бар бай мөселман дигән төшенчә, гомумән бай мөселман дип шушы категориягә керер өчен безнең инде кешедә, мөселман кешесендә 85 грамм алтын күләмендә инде байлыгы булырга тиеш. Һәм бу байлык аның асыл ихтияҗларыннан һәм инде бурычларыннан тыш булырга тиеш. Асыл ихтияҗ дигәндә без инде мәсәлән көн дәврендә, мәсәлән бер хезмәт хакыннан икенчесенә кадәр яшибез бит инде. Бу гади асыл ихтияҗларыбыз. Йөри торган машина, тора торган җирең, ул синең асыл ихтияҗ. Ягъни мәсәлән синең сейфыңда дип әйтик, торырга тиеш күпме күләмдәге сумма акча? 85 грамм алтын күләме ул бүгенге көндә безнең 454 мең дип билгеләнде. Шул сумма ел дәвамында синең тора икән, үзгәрми икән, яисә үсә. Яисә үсә икән. Шуннан күбрәк дип әйтик инде. Син шуннан түлисең 40-тан 1 өлеше, 2,5% була. 40-тан 1 өлешне шуннан мохтаҗ мөселман кешесенә билеп чыгарабыз. Искә төшереп китәк инде, ничек зәкатны без ничек бирә алабыз? Иң гади ысул әлбәттә zakatrtn.com сайтына керәбез. Инде анда барысы да күрсәтелгән, анда төрле сборлар ачык, шул исәптән фидиядә, фитрда, һәм инде зәкат түләү махсус айрым бүлектә бар, анда зәкатны санап та чыгара. Мәсәлән, синдә күп акча бар икәнлеген язасың. Мәсәлән, 800 мең дип, ул сине үзе онлайн калькулятор була инде.
Һәм икенче ысулда булса безнең инде анда күрсәтелгән карта номерына җибәрү. Өченче ысулда булса, мәсәлән, балаларга ярдәм итү булса, яисә ифтарларга өлеш чыгарасы килсә кешене ифтар сүзен язып, яисә садака сүзен язып, яисә инде закат сүзен yazып, 77-15 кыска номерына инде шушы сүзләрне язып җибәрәбез. Һәм инде бу шара калдырып, инде кирәкле сумманы язабыз. Мәсәлән, ифтар яисә садака яисә закат сүзен язабыз да, бу шара калдырып 500 сум дибез мәсәлән. Һәм инде 75 номерына җибәреп, шулай ярдәм итә алабыз мохтаҗларга. Сорамыйча булдыралым, хәзрәт, безнең вакыттан булана, әмма ләкин син ифтар уйыштыру өчен закат түләй аласыңмы һәм мәчет салдыру өчен, мәчет төзекләндерү өчен? Юк, шул менә андый сораулар күп була, ләкин кеше әйтеп киткәнебезчә, ул закат ул мохтаҗ кешенең үзенә бирелә. Мәчет, мәдрәсәләр салдыру, аннан соң башка җирләргә ифтарларга ансы аерым. Ифтарга ярдәм итәсең икән, ансы аерым, ансы садака, ансы башка әйбер. Бик зур рәхмәт, хәзрәт, шуннан сораулар күп, әмма ләкин тулаем алганда менә иң мөһим сорауларга без җавап алдык. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашып тапшыруыбызны дөнья яңалыклары белән дәвам иттерәбез. Алия Сәлимҗанова һәр вакыттагыча иң кызыклы яңалыкларны барлады. Япония компаниясы Хоккайдоның Макубецу бистәсендә ерактан идарә ителә торган һава шарына пассажир утыртып, 1 чакрым биеклеккә күтәрелү буенча тәҗрибә үткәргән. Киләчәктә әлеге оешма барлык теләүчеләр өчен очышлар үткәреп, онытылмаслык космик сәяхәтләр оештырырга планлаштыра. Бүген без якынча 1100 метрга күтәрелеп 17 чакрым юл үттек. Очышның биеклеге һәм үткән юлы башка тәҗрибәләр белән чагыштырганда иң зурысы булды. Тәҗрибә уңышлы үтте дип уйлыйм. Әлеге очыш аппаратны эксплуатацияләүнең куркынычсызлыгын раслау өчен үткәрелә торган тәҗрибәләрнең бер өлеше генә. Ел дәвамында 3, 10 һәм 25 чакрым биеклеккә тагын берничә очыш үткәрү каралган әле. Космоска турлар декабрь аенда сатыла башлаячак. Бер билет бәясе якынча 24 миллион йен. Безнең акча белән 13 миллион ярым сум торачак. Гоби чүлендә меңләгән дия фестивале узган. Бәйрәмдә катнашучылар диягә атланып поло уйнаган, шулай ук башка бәйге, чабышлар һәм шүл карабы парады узган. Фестивальдә катнашучы Уган әйтүенчә, диягә атланып поло уйнаганда җиңүнең нигезе хайванның яхшы әзерлекле булуыннан тора. Гүзәл пар дип аталган конкурста җайдаклар милли костюмнар киеп, бизәкле дияләргә атланып йөри. Бу очракта җайдак костюмы да хайванның тышкы кыяфәте дә бер тигез бәяләнә. Фестиваль Монголиядә 1997 елдан бирле ел сайын үткәрелә. Оештыручылар белдерүенчә, фестивальнең төп бурычы 2 өркәчле кыргый дияләр популяциясын саклау проблемасына кешеләрнең игътибарын юнәлтү. Аларга юкка чыгу куркынычы яный. Шул рәвешле халыкара табигатьне саклау берлегенең кызыл китабына кертелгәннәр. Бүгенге көндә дияләрнең бу төрен Монголия һәм Кытай провинцияләренең берсендә генә очратырга мөмкин. Татарстан Республикасы башка төбәкләрдә нәрсә белән билгеле? Республикабыз нинди илләр белән җылы һәм достана хезмәттәшлек итә? Булар барысы хакында да Татарстан Today дөньяга ачык медиа проектының яңа сезонда белергә мөмкин. Проект авторы һәм алып баручысы Динә Газалиева яз сайын безнең канал тамашачылары өчен сюрпризлар әзерли. Танылган экспертларның, бизнесмен, сәясәтчеләрнең Татарстан турындагы фикерләрен белә. Бу шимбәдә Яңа гасыр каналы тамашачыларын нәрсә көтә икән? Киләсе видеоязмада тулырак белербез. Самое интересное, я стала свидетельницей приготовления обеда. Вот смотрите, какой большой казан, прям как у нас принято. Өзің барып күрергә, тотып карарга, бик тирән итеп сулыш алырга һәм буларның барысы хакында да безнең хөрмәтле тамашачыларга сөйләп бирергә. Барлык хис кичерешләргә 30 минут эфир вакыты. Издревле в этой стране они почитались как особые животные. Белые слоны, ох ты маленький, это символ радости, благополучия, всего самого хорошего, что может происходить. Подготовка к такому деловому мероприятию требует массу времени, особенно если мероприятие протокольное. Например, даже стулья должны стоять строго по одной линии, симметрично друг к другу. Перед каждым участником блокнот или информационный буклет, как в данном случае о бизнесе Республики Татарстан. Татарстан Today открытый миру авторлык программасының яңа сезонында Динә Газалиева үзенә шундый максат куя. Тәгаен нәтиҗәләр һәм үзара хезмәттәшлек проектларын күздән үткәрү нигезендә республиканың ачыклыгын тою мөмкинлеге. Бу юлы игътибар үзәгендә ерактагы һәм серле Мьянма. Я думаю, что Россия большая страна, и у нас долгая история взаимных отношений.
и в большей степени одинакового восприятия. Сообща мы можем многое сделать и многого достичь, как, например, организация совместных производств. Пагода мира, пагода у Патасанти. Это главная достопримечательность столицы Мьянмы, города Нейпидо. Ее дословный перевод названия пагоды обозначает «защита от бедствий». Җете төсләр, төрле яшәү рәвешләре һәм кызыклы детальләр. Тамашачы буйгып китмәсен өчен аның игътибарына узып бара торган вакыйгаларның иң кызыклы мизгелләре тәкъдим ителәчәк. Татарстан җитәкчелегенең рәсми сәфәрләре, ә иң мөһиме аларның нәтиҗәләре. Булар турында шулай ук Татарстан Today Открытый миру тапшыруының яңа сезонында бәян ителәчәк. Есть много направлений, которые нужны для российского рынка, и Татарстан может служить неким таким хабом для того, чтобы решать уже вопросы продвижения продукции Мьянмы в Российской Федерации. Тирә-як дөньяны яхшырак өйрәнү, яңа гадәт һәм йолаларны төшенү, Татарстанның илдән тышкы тарафта да актив төбәк икәнлеген аңлау. Буларның барысы хакында да инде иртәгә үк Татарстан Яңа гасыр каналында 19 сәгатьтә ишетерсез. Эксклюзив кадрлар, ирекле аралашу һәм байтак чараларның күрелми калган яклары. Булар һәммәсе дә Татарстан Today Открытый миру тапшыруында. Такая красота, вообще потрясающая. Раннее утро, удивительно. Автор карашы һәм саф кичерешләр сезне көтә. Беренче программа инде иртәгә үк чыга. Ә киләсе чыгарылышларда Динә Татарстан белән Дүшәмбенең уртак проектларына тукталачак. Россиянең чит ил эшләре министрлыгы өчен республиканың актив мәсләге мөһим булуы турында сөйләячәк. ТНВ-ны карагыз. Бу көннәрдә мөмкинлекләре шикле спортчылар өчен Россия кубогына ярыш узды. Әмма әлеге ярышта Татарстанның барс канатлары командасы яклады һәм әлеге команданың бер вәкиле безнең студиябызда кунакта. Каршы алыгыз, бездә бүген баскетболчы егет Динар Камалиев. Динар, хәерле көн. Хәерле көн, исәнсез. Узган атнада без әлеге ярыш турында сөйләшеп алган идек инде. Менә әлеге ярышта нинди уңышлар белән кайттыгыз? Без бу ярышта 6 команда арасында финалга ирек булдык һәм Баски командасы белән уйнадык. Кызганычка каршы җиңелдек. Ләкин бу җиңүләр җиңү белән алышып торадыр дип әймим. Узган еллардагы нәтиҗәләр ниндирәк булган иде? Узган ел, аның алдагы елда? Алдагы елда без тоже 2 круг буенча уйнадык Баскилар белән һәм уртача алар я җиңә иде, я без җиңә идек инде. Ну, шундый не. Бер җиңелеп, монда. Бер җиңелеп. Шулай да уңышка ирешү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Уңышка иреш. Сез бит инде ярышларга һәрвакыт әзерләнеп торасыз. Кемдә очрашасызмы? Кызганычка каршы юк. Ешарак булса, әйбәт булыр инде, ләкин без менә безнең обычный апрельдә була уеннар баскетбол белән беренче круг чемпионаты һәм икенче круг чемпионат. Кызганычка каршы уже елның ахырында гына була. Әмма ләкин мин менә сөйләшеп алдым Динар белән эфирга кадәр. Динарның төп эше шул икән, ул анда атнага 3 тапкыр тренировкага җыелып, менә ел дәвамында шуның белән шөгыльләнә. Һәм миңа үземә дә кызык булып китте менә бу баскетбол ярышы, мөмкинлекләре шикле спортчылар никадәр аерыла кагыйдәләр буенча гади баскетболдан һәм нинди үзенчәлекләре бар? Гади баскетболдан безнең баскетбол бер нәрсә белән дә аерылмый. Мәйданда шундый юк? Мәйданда шулык, колесоларда шулык биеклектә. Биеклектә. Менә йөри торган арбаларыгыз башка төрле. Йөри торган коляскалар инде безнең икенче төрле. Алар специально ясалган махсус шун спорт өчен. Менә шу йөри торган арбаларга бәйле рәвештә бераз кагыйдәләр үзгәреп китмиме анда ничектер? Тупны узаграк үзеңдә тотырга ярый, яисә ничектер бәрелергә ярамый бер-береңә, менә андай әйберләр бармы? Әлбәттә бәрелү ярамый, фол була инде. Пробежка дигән әйбер бар тагын. Мәсәлән, 2 тапкыр күчәр. 2 тапкыр тәгәрмәчне әйләндергәч инде, бер тапкыр тупны сугарга кирәк җиргә. 3 тапкыр сукмыйча җиргә тупны.
Әйлендерсәң, штраф була, туктаталар уйны. Ну, пробежка була сразу. Икенче командаға берәләр тупны. Үзенчәлекләре бар. Әле үзенчәлек шунда, мин әле күз алдына китереп бетерә алмыйм. Анда әйләндергән вакытта син тупны берип аласың да әйләндереп тә өлгергә тиеш, әйме? Бер юлы. Бер юлы шулай ук гел күздә тотыра кирәк, площадканы тотыра кирәк күздә гел, үзеңнең иптәшләреңне карарга кирәк. Соперникларны карар кирәк, ул арада тупны бирергә кирәк пас. Ну, бик җиңел дип әйтмәсем инде. Ну, шуңа күрә этот опыт. Опыт дигәннән, тәҗрибә. Тәҗрибә. Ничә ел Динар синең тәҗрибә? Минем инде тәҗрибә 14 ел. Син мәктәптән бирле булып чыгаймы? Бу мәктәптән алганнан бирле? Юк, мәктәптән түгел. Миңа 19 яшь тулды, как раз августта һәм сентябрьдә безнең команда җыела башлады. Менә бу ярыш үтте. Сез хәзер кабаттан нинди дә булса ярышка әзерләнәсезме? Безнең апрель аенда, апрель башында була чемпионат России. Шуңа вот хәзер әзерләнәбез. Бу безнең әлегә узган ярышлар Кубок Россиясе иде. Миңа чыннан да бу дөнья кызык булып китте, Динар. Менә баскетболдан тыш бар бит инде. Башка төр уеннар да, шул ук волейбол да бардыр. Футбол әле күптән түгел мин күрдем, аяксыз спортчылар футбол уйнаганнарны, әйме? Аралашып торасызмы? Сезнең ниндидер бер теге җәмгыять, ниндидер бер аралашу даирәсе бармы? Без турнирларга килгәндә, как раз волейбол буенча аларның тоже анда тренировкалары бара инде. Һәм без бик яхшы аралашабыз, үзара без иптәшләр бер-беребез белән дуслар бик. WhatsApp-та группагыз да бардыр әле. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Динар, чыннан да бик мавыктыргыч әңгәмә килеп чыкты бу. Мин күп әйберне үзем дә белмәйдем, һәм минем өчен өйрәнергә бу дөньяны тагы бер этәргеч тә булды. Кабат-кабат сезгә җиңүләр яулап, безнең студиябызга килеп, менә шул хакта сөйләргә язсын иде. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәр яңа көн безгә яңа мөмкинлекләр алып килә. Яшәү мөмкинлеге, изгелек эшләү, аңлау, кичерү, суклану, ярату һәм тагын бик күп мөмкинлекләр. Иң мөһиме аларны қолдан ышкындырмаска. Бүгенге көнне сөенеч белән каршы алып, аны изге гамәлләр белән уздырсак иде. Күңелне үзенә тартучы нәрсә кешенең яхшы хылкы белән яхшы гадәтләредер дигән Ризаетдин Фәхретдин. Тормыш катлаулы булса да, без бер-беребезне кадерләп, саклап, авыр сүзләр әйтмичә үткәрик аны. Исән саулыгыз. Ассаламу алейкум, милләттәшләр.